Итоги недели в ближайшие минуты подведут корреспонденты информационной службы телекомпании «Луч». В студии Ольга Логинова. Здравствуйте. Весенне-полевая кампания в республике набирает обороты. Полевые работы ведутся уже в 28 районах Татарстана. Одновременно в хозяйствах проводятся работы по подкормке озимых культур и многолетних трав. На подмогу аграриям пришли нефтяники. Компания «Татнефть» реализовала хозяйство района дизельное топливо по льготной цене, помогла с закупкой минеральных удобрений, также приобретением современной техники. Насколько хорошо организованы работы по весеннему севу в хозяйствах Альметьевска, убедился глава муниципального района Мазит Салихов. Вместе с ним понаблюдать за ходом весенне-полевых работ удалось и нашей съемочной группе. С подробностями Радифан Угманова. К приезду главы муниципального района работы на полях «Союз-Агро» шли полным ходом. Это, пожалуй, одно из немногих хозяйств, которое оснащено самым, что ни есть, новейшим оборудованием. В каждом тракторе специальные датчики, которые позволяют автоматически выбирать оптимальный режим работы. За один проход комбинированный агрегат позволяет совершать несколько операций сразу. Обрабатывать почву, сеять, броновать и прикатывать. Вчера мы начали сев ячменя и сев гороха. До этого мы 370 гектаров подкормили многолетки, 912 гектаров озимой пшеницы и 1510 гектаров ржей. Все эти и закрытие влаги после завершения всех этих операций приступили к посеву. По плану труженики хозяйства планируют завершить сев ранних культур через неделю. За короткие сроки до 9 мая планируют справиться с работой и труженики хозяйства Ярыш. Пока вот мы не жалуемся, в этом году организованно вышли. Вот как видите, агромастеры сеют, а остальные агрегаты пока озимые удобрения выносим. Сколько уже посеяли? Больше 300 гектаров посеяли, ячмень и кормосмесь. По словам директора хозяйства Чулпан Минфаяза Илалова, к посевным работам на полях Бишмунчи приступили 4 дня назад. Здесь поля созревают позднее, поэтому и обрабатывать почву начали позже. Но тем не менее, бронование многолетних трав и озимых культур уже завершили. Состояние их отличное, пересевать не придется, радуется руководитель Чулпан. По расчетам специалистов, этой весной из 20 тысяч гектаров озимых культур погибло четверть, хотя ожидали еще больше. Благо, эти поля есть чем пересевать. Семенами наш район обеспечен полностью. С семенами проблем нет, у хозяйств даже запасы есть, кому надо, можем даже предложить. И фуражное зерно, еще на 1 год есть запас у хозяйств. Ну, ГСМ, конечно, спасибо нашему правительству, министерству и руководству Татнефти также за то, что выделили нам льготное дистопливо вот, по 21 рубль за тонну, и за килограмм. В этот день специалисты управления сельского хозяйства и продовольствия и глава муниципального района посетили также хозяйство Чагылтау и Зай. Работу, организованную в этих 5 хозяйствах, Мазит Салихов оценил на отлично. Работа везде организована, фактически уже земля готовая, народ настроен очень хорошо. Вы, если знаете, мы заранее уже с ГСМ всех обеспечили, то, что вот через Министерство сельского хозяйства и продовольствия выделяется. Техника подготовлена. Сегодня уж просто ловить надо время и вот как бы быстрее, качественно надо закончить весенние полевые работы. Радифан Угманова, Тимур Ягафаров, Ирик Хабибуллин. Новости, телекомпания «Луч», Альметьевск. В Альметьевске состоялся первый общегородской и общерайонный субботник. Работы по расчистке закрепленных территорий в Нефтеграде начались еще накануне общегородского субботника. Но тем не менее основные работы были намечены на субботу. Участок на улице Фахриддина от кольца улицы Советской до улицы Тельмана был закреплен за первыми лицами города. С размахом субботник проходил и в парке культуры и отдыха имени 60-летия нефти Татарстана. Здесь традиционно трудились молодые работники предприятий компании «Татнефть». Не остались в стороне национальной диаспоры. За ними были закреплены территории городского Майдана, Сабантуя, в микрорайоне Урсала, также другие участки города. Технику для вывоза мусора предоставили Альметьевское городское управление автомобильных дорог и промышленные предприятия. Особую активность и заботу проявили нефтяники. По информации Департамента экологии и природопользования, за 2 дня на расчистке территорий были задействованы 33 819 человек, 650 единиц техники. Собрано и вывезено на полигон свыше 630 автомашин мусора. Всего, начиная с 1 апреля, на санитарной расчистке территории района и города приняли участие 47 тысяч человек.
Особый противопожарный режим, введенный на территории города и района, продлится до 15 мая. До этого времени будет действовать повышенный коэффициент штрафов за нарушение пожарной безопасности и полностью запрещен выезд в леса. 20 апреля начались рейды противопожарных и экологических служб по недопущению сжигания мусора на территории города и района. Комиссия ежедневно посещает частный сектор Альметьевска, также выезжает в лесные массивы, расположенные вблизи города. Единственная и главная цель – достучаться до каждого человека, чтобы не рисковали. Огонь не щадит никого и ничего. По опыту прошлых лет у нас сжигание мусора у нас фиксируется в частном секторе, на приусадебных участках, в огородах, вот, там, в основном такие. Сколько было в прошлом году выписано протоколов вашей непосредственной службы, именно вот жителям частного сектора? По прошлому году у нас в осенний период, я вот сейчас говорю по осеннему периоду, во время патрулирования было составлено около 75 протоколов административных и направлено в административную комиссию. И было выдано где-то порядка 200 предупреждений, это учитывая, ну то есть было предупреждение выдано людям преклонного возраста, пенсионерам. В соответствии с административным кодексом Республики Татарстан за сжигание мусора и разведение костров предусмотрен штраф на физические лица от 2 до 5 тысяч рублей, на должностные лица от 15 до 30 тысяч рублей, на юридические лица от 200 до 500 тысяч рублей. 3 бригады, это с каждым лесничеством у нас договоренность есть. 3 бригады, я еще раз говорю, что будут представители ОВД, прокуратуры и экологии. И они будут оснащены передвижной техникой, то есть будут ездить по всему району, контролировать. И штрафные санкции, как вы знаете, сейчас законы изменились, они увеличены в разы. Максимум штраф 500 тысяч, это на юрлицо. Минимум, значит, 5 тысячами можно ограничиться на частное лицо. То есть штрафы очень большие, поэтому дело не в штрафах, конечно, но все-таки есть такие санкции. Поэтому будьте осторожны во избежание неприятностей самих же себя. 2010 год нам показал, что при горении лесов они не редко переходили в населенные пункты горения лесов. У нас тоже есть такие массивы, лесные массивы, которые очень близко прилегают к жилым населенным пунктам. Поэтому в этот период у нас будет усилена и охрана, и служба пожаротушения. Также резервная техника будет введена в расчет. Главное в этот период соблюдать элементарные правила пожаробезопасности. А правила таковы. Ближе 50 метров к зданиям разжигать костры нельзя. Также запрещено сжигание мусора на садово-дачных участках. Курение в лесах и разжигание костров будет караться штрафом. В случае возникновения пожара на дачных участках, частных территориях или лесах по неосторожности возможно даже возбуждение уголовного дела. Если говорить про садовое общество, да, в каждом садовом обществе должно быть емкость с водой. Неплохо было бы, если у садовода на своем приусадебном участке была емкость 200-литровая, огнетушители. И, конечно же, воздержаться от разведения огня. Но если уже беда случилась, у всех есть мобильная связь, набираем 001 и звоним в службу спасения. Вам всегда помогут. Радифон Угманова, Ирина Хабибуллина, Вадим Тарасов. Специально для итогов недели. Это все на сегодня. Далее итоги недели на татарском языке. С ними вас познакомит Радифон Угманова. Я желаю вам удачи и до встречи в эфире. Не переключайтесь. Проходит службу в 31-й гвардейской десантно-штурмовой бригаде города Ульяновск. За достойное воспитание сыновей почетные грамоты от исполкома получили родители Дамира Якупова и Руслана Хасаншина. Также были награждены победители соревнований по сдаче норм физической подготовки среди призывников. Чествовать будущих защитников Отечества с приглашением родителей, руководства района, военного комиссариата, ветеранов Великой Отечественной войны и локальных конфликтов стало доброй традицией в Альметьевске. Это все на сегодня. Далее итоги недели на татарском языке. С ними вас познакомит Радифон Угманова. Я желаю вам удачи и до встречи в эфире. Не переключайтесь.
Хәерле кич, әлмәтлеләр, исәнмесез? Эфирда атна яңалыклары. Узган көн вакыйгаларына күзәтү белән студиядә Рәдифә Нугманова. Әлмәттә экология 2 айлыгы дәвам итә. 21 апрель көнне шәһәребез һәм районыбызда беренче өмәләр узды. Анда мәктәп укучылары, студентлар, оешма коллективлары барлыгы 34 меңгә якын кеше катнашты. Алдан әзерләнгән план буенча күп катлы йортларның ишек алларында, юл кырыйларында, шәһәр мәйданы һәм гараж кооперативлары тирәләрендә тәртипкә салдылар алар. Күмәк көч күчерер ди бит халык. Шуңа күрә мондый мәләрнең уздырылуы шәһәребезнең тагын да матурланып, пөхтәләнеп калуына китерә. Бу субботник көнлегенә түгел, мәк көнлегенә түгел. Атна буе инде көн саен менә безнең шәһәрдә инде районда эшләп, шүкләрне бик күп итеп чыгарабыз. Аның өстенә инде яшел үсентеләр, агачлар утыртабыз. Ну, погода яхшы, үзебезнең настроениесе яхшы. Шуның өчен менә уңышлар, шулай итеп матур-матур гына итеп эшләргә дә әле бу өмәләр моның белән генә бетмәй. Аннан соң җиңү бәйрәмнәреннән соң әле безнең өмәләр булачак. Ул өмәләрдә инде шәһәрне җыштырганнан соң инде шәһәргә дә матур төс керер дип әйтәсе килә инде. Әле шушы көннәрдә генә безнең премьер-министр килеп китте, Илдар Шавкатович Халиков. Шәһәр буенча тоже узып киттек без аның белән. Ул тоже бик яхшы үзенең оценкасын биреп китте. Шуның өчен безгә инде начар эшләргә ярамый. Без һәрвакыт яхшы, тагы да зуррак, алгарак үрелергә тиешбез. Өмә барышында Әлмәт автомобиль юллары идарәсе һәм башка сәнәгать оешмалар чүп-чарны махсус полигонга чыгару өчен техника бүлеп бирде. Авылларда исә бу мәсьәләләрдә җирле хакимият эшкуарлар һәм депутатларның ярдәмен күргән. Мисал өчен Миннебай авылы һәм станциясендә зиратларны чистарту һәм авыл халкының кыштан калган чүп-чардан арындыру өчен нәкъ менә эшкуарлар ярдәмгә килгәндә. Апрель башыннан бирле атнага 2 көн халык бик теләп торган җирләрен тәртипкә салу өстендә эшли икән. Шунда бу ел яз бик иртә килде, 1 апрельдән. Бу атнада атна башыннан алып, понедельниктан алып, менә воскресенье хәтлек көн саен кем ничек булдырыла шулай чыга. И бу безнең 10 майга хәтлек бу эшне хапарачакбыз без. Җыштырабыз чишмәләрне, зиратларны, авылның бөтен урамнарын, юл буйларын чистартып чыктык. Кичәле бүгенне менә. Авылның чисталыгы безгә кирәк инде, халыкка, читтән килгән кеше өчен түгел. Басуларда шәши үсте. Шуңа күрә бүген авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре көнне төнгә ялгап, өстәлләребезгә килер игмә хакында кайгырталар. Татар информ агентлыгыннан алынган мәгълүмат буенча бүгенгесе көндә 160 мең гектар мәйданда кыр эшләре башкарылган да инде. Шул вакытта хуҗалыкларда көзге культураларны һәм күп еллык үләннәрне өстәмә тукландыру өстендә дә эшләр бара. Әлмәт районы башлыгы Мәҗит Салихов бу атнада кыр эшләре барышы белән танышты. Ул барлыгы 5 хуҗалыкта булды. Район башлыгы һәм авыл хуҗалыгы идарәсе белгечләре килгәндә Союз Агро басуларында эш гөрләп бара иде. Монда күп еллык үләннәр һәм кышкы уҗымнарны эшкәртеп бетереп, бурчак чәчүгә керешкәннәр. Союз Агро заманча техника белән тулысынча тәэмин ителгән бердәнбер хуҗалыктыр мөгаен. Тракторларга урнаштырылган махсус датчиклар ярдәмендә җир эшкәртүнең кулай режимын сайларга була. Шулай ук бер юлы берничә эш башкарырга мөмкинлек бирүче чәчү агрегаатлары да бар икән монда. Белгечләр фикеренчә, эшләр ял көннәрендә үк тәмамланырга тиеш. Ярыш хуҗалыгында исә чәчү кампаниясын 9 майга тәмамларга җыеналар. Әгәр дә барысы да без уйлаганча килеп чыкса, җиңү бәйрәмендә язгы кыр эшләренең уңышлы төгәлләнүен дә билгеләп үтәрбез, ди хуҗалык җитәкчесе Равил Шаяхметов. Чулпан хуҗалыгында исә көзге культураларны һәм күп еллык үләннәрне өстәмә тукландыру эшләре бара. Монда кар соңрак ери, шуңа күрә эшләр дә соңрак башкарыла. Аның каравы, климатка бәйле шартлар хуҗалыкта көзге культураларның әйбәт кышлавына да сәбәпче булган. Монда 1 гектар җирне дә кабаттан чәчәргә туры килмәячәк. Гомумән алганда, уҗымнарның халәте белгечләр фаразлавыннан әйбәтрәк булып чыкты. Районыбыздагы 20 мең гектар көзге культураларның 5 меңгә якын мәйданын гына кабаттан башка культуралар белән алыштырырга туры киләчәк. Аның каравы, минераль ашламалар һәм ягулыкның булуы күңелне шатландыра, диләр хезмәтчәннәр. Быел да нефтьчеләр ярдәме белән ташламалы дизель ягулыгы да алырга мөмкин булган. Эшләрнең ни дәрәҗәдә оештырылуын Чагылтау һәм Зәй хуҗалыгы җитәкчеләре дә белеште. Бүгенгесе көнне бөтен көчкә, бөтен агрегатлар эшли хуҗалыкта. Безнең план куелган, кыска вакыт эчендә 4-5 майга чәчүне бетерергә. Бүгенгесе көнне бөтен мөмкинлек тә бар, ашламалар җитәрлек, горючий җитәрлек. Эшләргә һәм эшләргә. Нормально була эшләргә. Кешеләр белән дә тырышабыз. Зернолар җитәрлек, үзебезнең семиналар, яхшы семиналар. Әле арпа чабыз, арпаны инде безнең планлаштырган инде шул 280 гектарга дип менә бүген уже 300 гектарга якын арпа була. Аннан соң тагын шул 300 гектар булай чәчергә исәбез бар. Хәзер инде уже арпа кырларын бетереп,
Уже будай кырларын эшкәртергә керештек менә. Не тормалар бара, моторны айттырып, 6-7 урында эшлибез. Пока нормально. Шулай гына барсак, Алла берсә, беренче майларга, майның башларына ватылмасак, андый-мондый чиплар килеп чыкмаса, җиңеп чыгарбыз дип торабыз. Әлмәт районы башлыгы Мәҗит Салихов әлеге 5 хуҗалыкта чәчү компаниясе барышы белән танышып чыкканнан соң үзенең уңай бәясен дә бирде. Чыккан вакытта инде без бер руководительне дә алдан кисәтеп куймадык. Чыктык та предприятиелар буенча барабыз. Бүгенге көндә ничек эшләр безнең оештырылган үзегез күрдегез инде. Бик яхшы, бик канәгатьләнеп кайтам мин бүгенге көндә. Ничек безнең язгы кырышлары бара. Безнең руководитель предприятиеларда андашучы эшчеләр дә белеп торалар. Язның бер көне елны тойдырганны. Шуңа күрә бүгенге көндә эшләр ничек безнең оештырылган һәм ничек бара, мин канәгать. Бүген авыл хуҗалыгы өлкәсендә бары тик үз профессиясен яраткан, туган җиренә тугры калган фидакарлар гына эшли дисәк хата булмас. Шуларның берсе Әнәс ага Хәбибуллин, Васильевка хуҗалыгы директоры. Нәкъ менә бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилеен каршылый. Васильевка урамнарыннан атлап барган вакытта Әнәс ага үзенең бу авылга килеп төшкән вакытларын искә төшерә. 1995 елның гыйнвар ае аның хәтеренә мәңгегә уелып калган. Ул вакыттан менә хәзер күз алдында урамнарда асфальтлар юк иде. Думнар әле менә бу яңа салынган думнар юк иде. Как обычный авылга килеп төшкән шикелле төштем инде. Ну бик беренче көннәр бик авыр булды. 90-нчы елларда да элеккегечә итеп авыл халкы мал-туар асрап үз көнен үзе күргән. Үзгәртеп күрү чорында хезмәт хакы белән катлаулы мәсьәләләр туганда, авылны нәкъ менә терлекчелек кәсебе туендырган да инде. Ул вакытта хуҗалык Татнефтегаз переработка идарәсе канаты астында эшли. Шуңа күрә бу чорны авыл хезмәтчеләренә җиңеп чыгу кыенлык тудырмый. Авылдагы менә как ул аннасын үзенә депутат дип сайлаганы белән авылга караш үзгәрде. Менә күпме кыргыч бүгенгә кыргыч төзелгән думнар, шуларның фактически 30 өчен алар ярдәм белән төзелде. Ну, менә чагыштырганда шул 18 ел мин монда авылда инде. Баштан үзем генә килдем, аннан семья килде. Минем кыз белән малай ул вакытта әлеге бәләкәләр кыз килүгә урнашты мәктәпкә, укып бетереп килгән Казанский педагогический институтына укытучы хезмәтенә урнашты. Аны бик кабул итеп алдылар. Үзенең коллективка малай ул вакытта 11 классны бетереп кенә килгән, политехнический техникумга урнаштырдык. Укып чыккач, үземдә баш инженер булып урнашты. Шунда эшләп, әзрәк белем алгач, көч алгач, аннан соң ул без аны урнаштырырга йөргәнек бер нефтяной организациягә китмәде ул. Миңа авыл хуҗалыгы кирәк ди. Авылда эшлим дигәч, без аны Мәмәт хуҗалыгына җитәкче итеп билгеләдек. Менә хәзер анда почти 10 елга якын эшләр инде. Хәбибуллиннар гаиләсе чыннан да үрнәк гаилә. Тормыш иптәше Дания ханым белән Әнәс абый улы белән кызына дәрәҗәле белем биреп аякка бастыра. Уллары Данис әтисе юлыннан китеп бүген уңышлы гына күрше хуҗалыкта эшләп килә. Әби бабай бәхетенә 3 оныклары бар. Өйләре нурлы, өстәлләре түгәрәк һәм тагыннары мүбәрәк бу гаиләнең. Әнәскән ни әйтергә дә инде. Бик канәгать мин балаларга барсына да канәгать. Менә барсына әнәс асып инде. 40 ел буена шул кеше белән эшләп инде, бернинди нарушение, бернинди растрат ясамады инде. Менә шулай иттереп әнәс инде бик молодец булып чыкты. Әнәскә мин горурланам менә. Безнең әтиебез бик эшлекле, сабыр, тыныч халыклы, бик уңган, табигать яратучы. Табигать кочагында менә иртүк торып, соңга кадәр үзенең хуҗалыгында эшләргә ярата, безнең гаиләбезне ярата. Әниебезне ярата, балаларын ярата, безне, оныкларын ярата. Бик кешелекле әтиебез безнең. Мин бит инде яшь специалист, институт бетереп килдем хозяйствога, үземнең белемнәрем белән, шуңа күрә чынлап та инде миңа бик тә шат шушы хуҗалыкка эләккәнем өчен. Шушы институт бетергәч безнең вакытта 1 миллион акча да күчерәләр. Алар минем өчен диплом өчен 1 миллион акча күчерделәр. Шундый вакытка эләккәнек. Чынлап та инде менә бергә мотор иттереп эшкә өйрәндек. Менә шушы хуҗалыкта шуңа күрә мин бүген бик дә зур рәхмәтле үземнең бабайга инде Әнәс Мингәләмешкә бик зур рәхмәт. Шушы инде иң беренче эшләгән җирем. Шуннан инде ул миңа бик яхшы старт булды. Бүгенге көндә шушы старт белән мотор иттереп Азнакай районында да эшләп килә. Без бик тату яшибез әни-әти белән.
сорауларыбыз булса, киңәшләр кирәк булса, гел аларга. Инде 60 яшын тутырган Әнәс абый Хәбибуллин бүген күбрәк үзенең эше турында сөйләргә ярата. Васильевка хуҗалыгы артта калганнар рәтендә түгел. Кыенлыклар билгеле бар, тик без аларны бергәләп йырып чыгарга тырышабыз, дип сөйли ул. 2300 гектар хуҗалык җиренең 1987се чәчү мәйданын били. Монда 517 баш мөгезле эретерлеклек исәпләнә, ат, дуңгыз асрыйлар. Коллективта төрле милләт вәкилләре, барысы да эш сөючән, шуңа күрә дә мөгаен аңлашып яшиләр дә. Без Тукайлы халык, без бийек халык. Сөекле Тукайыбызның тууына 126 ел тулуга багышланган шигырь бәйрәме быел әнә шундый исем астында узды. Тукай мәйданы бу көнне бәйрәмчә бизәлгән иде. Анда китаплар һәм рәсем күргәзмәсе оештырылган, халык җыелган арада татар халык көйләреннән музыка яңгырап торды. Тукай һәйкәле янына хакимият башлыгы, аның урынбасарлары, аксакал әдипләребез, күренекле шагыйрьләр, Рафаэль Төхфәтуллин исемендәге премия лауреатлары, мәктәп укучылары һәм балалар бакчаларыннан сабыйлар бар иде. Әлбәттә, шигырь бәйрәме нәкъ менә шуларның чыгышлары белән башланды да инде. Аларны Әлмәт татар дәүләт драма театры коллективының "Халкым, без китәбез, син каласың" исемле спектакленнән күренеш алыштырды. Бәйрәмдә катнашучыларны Әлмәт муниципаль районы башлыгы Мәҗит Салихов сәламләде. Тукай халык шагыйре, аның әсәрләрендәге фикер барыбызның да күңеленә якын. Аның китаплары безнең өчен укыту дәреслеге булып тора, диде ул үзенең чыгышында. Мәҗит Салихов бу көнне Рафаэль Төхфәтуллин исемендәге әдәби премияләрендә тапшырды. 2011 елның нәтиҗәләре буенча әдәбият өлкәсендә лауреат исемен шагыйрә Роза Султанова, Зинаида Захарова, язучы Зөфәр Дәүләтов алды. Журналистика һәм публицистика өлкәсендәге казанышлары өчен Яңа гасыр телекомпаниясенең үз хәбәрчесе Фуат Гайсин һәм публицист Зария Хәбипова бүләкләнде. Халык иҗатын үстерүгә керткән фидакар хезмәтләре өчен сәнгать өлкәсендә лауреат итеп Габдрахман мәдәният йорты каршындагы Сәрбиназ фольклор ансамбле, Миңлебай станциясе авылы клубының яшь күңелләр халык гармунчылар ансамбле, җырчы Раилә Маннанова танылды. Шулай ук премия Әлмәт шәһәре һәм районы мәдәният идарәсе җитәкчесе Гүзәл Пайдуллина һәм җәмәгатьчелек һәм масса күләм мәгълүмат чаралары элемтә департаменты директоры Илмира Хәсәновага да тапшырылды. Әлбәттә, бүгендә инде 30 елдан артык эшләү дәверендә, әлбәттә, менә андый улпат кешеләр белән аралашу, ул минем өчен иң якты сәхифә булып истә калган. Мин Рафаэль абый белән аралашкан бәхетле кеше дип саныйм үземне. Ул тыйнак, шул ук вакытта улпат кеше иде. Менә аның чын мәгънәсендә иҗатында, прозада, публицистикада Тукай рухын дәвам итүче дип әйтергә бик ныклы нигез бар. Шуңа күрә, менә бу Тукай мәйданында аның исемендәге премияны алу, ул зур җаваплылык, олы бәхет. Әлбәттә, мин бу бүләккә алган вакытта шуны әйтәсе килә, бу иң беренче чиратта телевидениеның, публицистиканың, журналистиканың, әдәбиятны, мәдәниятны, рухи тормышыбызны пропагандалаудагы хезмәтенә Әлмәтлеләр тарафыннан, Әлмәт хакимият тарафыннан иң олы бәя дип саныйм. Тукай һәйкәленә чәчәкләр салганнан соң тантана шәһәребезнең күренекле язучылары һәм артистлары чыгышлары белән дәвам итте. Әлегә шулар, сездән кызыл тәкъдимнәр һәм яңа темалар көтеп калабыз. Элемтә өчен телефон 32 88 60. Бүген сезнең өчен яңалыклар информация хезмәте хәбәрчеләре һәм видеооператорлар, шулай ук тапшырыбызның монтаж буенча операторы Ленар Курбанов эшләде. Барыгызга да хәерле көннәр һәм хәбәрләр теләп, төгәл бер атнага хушлашабыз. Имин булыйк.